Киров өлкәсенең Нократ буйлары тарихны сөйгән һәм тарихны яраткан кешеләр өчен ул бер хәзинә сыман. Шуңа күрә мин дә үземне алтын лихорадкасы яки Пугачевның казнасын эзләүчеләр рәтендә дип саныйм. Ни өчен дигәндә, чөнки без Иске Пенәгәр авылында һәм монда битмәс тикәнмәс тарихи катламнар бар. Шул катламнарны без инде сезгә әкрен генә сөйләрбез. Ни өчен монда шул хәтле бай тарих дип сорасагыз, монда бик күп милләтләрнең изе бар. Ул да булса марилар дисеңме, удмуртлармы, хәтта Пермь халыклары, комилар, менә күпме милләтле халык, күпме милләт халкы әлеге җирдә үзләренең ниндидер өлешен керткәннәр, үзләренең энергетикасын калдырганнар һәм инде бүгенге көндә дә әлеге менә бу рух Иске Пенәгәр авылында сизелә. Камера аша без дә сезгә аны бирергә тырышырбыз. Саумысыз милләттәшләр, сез туган авылым тапшыруын карыйсыз. 90-нчы елларда Пенәгәр авылын әле икенче Мәскәү дип тә йөртәләр. Чөнки дефицит заманында Пенәгәрдә күңелең теләгән товарны сатып алып булган. Бу авыл халкының хирыслыгы һәм сәүдә эшенә оста икәнен күрсәтә. Әле алып сату гына түгел, җитештереп сату да гамәлгә куелган. Нуруллиннар гаиләсе итекләр ясый. Йортта берничә цех, кечкенә бер фабрика диярсең. Монда итек цехы безнең итек басалар. Итек цехы безнең моннан башыннан инде шәйме? Башта монда итекне түшибез менә. Түшибез. Монда безнең титкән әзер җон, менә шушы чистарткан инде. Чистарткан, бу титкән уже. Менә шушыны аласың да бүләсең инде. Менә монда минем үлчәү бар бүлә торган. Менә шушында һәрбер итекне сыңарлап бүләсең. Йонын инде моннан алып үлчәп. Үлчәп, әйе. Мәсәлән, менә мондыйны эшләү өчен күпме ничә грамм булырга тиеш? Мондыйны эшләр өчен 700-800 грамм кирәк. Аның һәрберсе үзенең нормативы бар инде. Берсе 400 була инде, 800 булса инде, вообще бер сыңары 400 граммлы була инде. Процессны башыннан ахырына күрсәтсәк, тапшыруыбыз җитми генә түгел, сезгә берничә көн телевизор каршында гына утырырга туры килер. Бу нинди авыр эш икәнен җиткерү өчен генә күрсәтәбез. Комбинирован хатын-кыз итеге бу. Хатын-кыз итеге, кара кыз менә хатын-кыз итеге. Менә бу әле хатын-кыз итеге, әйме? Булып чыкты бит әле. Моны бер инде алпавытның теге великан бер инде дип торам. Әле бу хатын-кыз итеге икән. Менә хәзер безгә моны кичкенә итәргә кирәк. Ничек кичкенә итәбез менә моны хәзер? Аның өчен беренче чиратта кулга пилчат киябез, потому что без койнар су белән эшлибез. Моны алабыз, шулай итеп. Койнар суга тагабыз. Койнар суга обязательно суык су белән ябылмый. Мунчада кирип була бит. Мунчада кирип була бит. Була монда бик хәтәренә вентиляторларны яр куеп бетергән. Монда иссе бик була. Менә буларны без инде бу бөтен нәрсә кул белән эшләнә бит инде, әйме? Һәрбер итек шулай кул белән эшләнә. Кул белән хәзерге заманда станок белән дә күп эшләнә. Элек менә без менә сез кул белән эшлисез. Авылда мин генә калганмындыр инде. Гел кул белән эшләп белә торган, потому что безнең әти дә элек гел итек басты. Безгә кул белән эшләдек. Ул вакытта бернинди техника юк, механик яктан бер яктан итмәгән, гел кул белән генә. Менә шул итекне шайтып, мен хәтта җабыз. Шул итек басу дип атала инде. Әйе, бу итек җыю дип атала, хәтта. Илдус абый үз һөнәрен әтисеннән өйрәнеп калган. 21-нче гасырда да күп эшне кул белән эшли. Оста аңлатканда да гади генә әйберне аңлаткан сыман сөйли. Бәлки Пенәгәрдә итек басу серләрен барысы да беләләрдер. Тик күп тамашачыга шул исәптән миңа да бу яңалык. Борын заманнарда булган ди Иске Пенәгәр авылы. Тапшыруыбызны шулайрак башласак та булгандыр. Тик Шәһрезадәнең Шәһриярга сөйләгән әкиятләреннән аермалы буларак, Пенәгәрнең 1001 кичәсендә документаль яктан исбатланган фактлар. Зыяддин әфәнде авылның энциклопедиясы. Бу китаплар һәм башка брошюралар аның көче белән дөнья күрә. Иске Пенәгәр авылының беренче язмаларда, ягъни беренче ревизия язмаларында аның исеме Пияр дип атала.
пәшинок бияр бір оштырмы күкмірі deyip беріләйінді. Яғни біз мұнда рәттен күкміра білер рәттен болғаш, онда оштырмы күкмірі деген ауыл болған, шының янында орнашқан болған. Екінші язмаларда енді пияр пенигер deyip беріләйінді. Олға таба қойбір язмаларда пенигер пияр азнауыр деген язмалардағын көріне. Həminə şunday uyğa getirdiğinde elek bizning biluvimiz boyunca mine birinci perepizlar vaqtında Aznavur degan avul şuşa tibekte bolgan, belki şundan da köçüp kelgenlerdir. Ziyadin abый fotograf ta bulgaç, tarihi maglumat fotoresimler bilen bayытылган. Kitaplar tarixini saklay deyler. Yok, kişiler tarixini saklay. Hem her avulның da, ilning de, milletning de, әле ул гына да түгел. Һәр гаиләнең дә үзенең тарихы булырга тиеш. Һәм бу тарих китапларда гына ятырга тиеш түгел. Ул өйрәнелергә һәм буыннан буынга күчәргә тиеш дип саныйбыз. Без әлеге китаптан бик күп мәгълүмат алдык. Хәзер әйдәгез инде урынына да хөрмәт белән куйык. Зиядин абыйның өйе дә китапхана кебек. Ул хезмәт иткән Аллаһ йортында да китапхана бар. Әйе, хәзер күрсәтәбез. Гадәттә мәчеткә керәсең, шишене бүлмәсе, аяк киемнәрен калдырасың, аннан инде намаз бүлмәләре башлана. Монда шишене бүлмәләре, аннан кирдек, тагын бер бүлмә булды. Зиядин абый кирип барганнан. Хәзер инде менә бу икенче бүлмә. Һәм иң кызыгы шул, бу монсы да мәчетнең берлеше булса да, ләкин бу китапхана булып чыкты. Мондый мәчетләрне күз алдыгызга китерәсезме? Менә китапхана. Мәчеткә керәсең, баштан китапханага эләгәсең. Аннан инде Хәсән туфаннарны укып, искә менеп, намазыңны да укый аласың. Коръәндә Мөхәммәд сүрәсе бар. Кытал дип атала инде ул, һәм аның 19-нчы аятында шундый сүзләр бар. Бел, укы, Аллаһның бер икәнен. Ягъни Аллаһ Тәгалә монда иң беренче булып гыйлемне алга куйган, аннары инде Аллаһны үзен икенче урынга куйган. Ягъни баштан син әле аңларга тиеш, белергә тиеш, өйрәнергә тиеш, аннары гына инде дингә керешеп, гыйбадәт кылып, аңлы рәвештә инде моны эшләргә тиеш. Мәчет узакламый 200 елын да тутыра. Бүгенге көндә дә агач мәчетләр арасында иң искеләрдән санала. Шундый кызык урыннардан йөрим. Мәчет манарасына менә. Хәзерге вакытта 180 елдан артык булган тарихлы баскычлардан атлап менәм. Тек яштым бит мин. Берсен. Электронный мәзин. Һәм әзгенә авыл күренешендә бар. Безнең аста манара. Мәчет. Иске Пенәгәр авылы шул хәтле уникаль. Аның турында безнең хезмәттәшләребез дә күп материал эшләделәр. Тик манарага әлегә чаклы менүчеләр булмады. Ярый, безнең караш та артык булмас. Авыл белән кызыксынуны арттырыр гына. Татарларда бит әле шундый төшенчә дә бар. Ул да булса туган нигез, туган йорт, нигезне саклау. Һәм инде нәкъ менә шулай шундый традицияләргә тугры калып, нәкъ менә иске өй һәм инде янәшәдә яңа өй үсеп чыга, ягъни нигез сакланып кала, иске өйне дә сүтмиләр, янәшәсендә генә матур өй төзеп куялар, гаилә ишләнә, зурая, нәкъ менә без сезгә сөйләгән, аңлаткан өйләрнең бер-берсенә якын урнашуы нәкъ шуннан барлыкка килә дә инде. Без хәзер авылның иске өлешендә, шуңа менә монда игътибар итсәгез, өйләр һәммәсе дә бер-берсенә терәлеп үк торалар. Әлбәттә, мәчетне саклап калу өчен зур эш башкарыла. Яңарту эшләре һәм ян кырмалар төзү авыл халкы ярдәме белән эшләнә. Авыл халкы үзләрен дә, авылны да кайгыртырга сәләтле икәне әллә кайдан күренеп тора. Инде җан исәпкә килгәндә 1873 елда Иске Пенәгәр авылында 70 хуҗалык һәм 600 кеше исәпләнгән. Шуннан башлап хәзерге вакытка килик.
күз алдыгызга китердегез 1873 ел һәм хәзерге вакыт 21 гасыр башы безнең Иске Пенәгер авылында 1200-дән артык кеше, 400-дән артык хуҗалык, 500-гә якын дип әйтик. Һәм бүгенге көндә дә күргәнегезчә, минем әйләнә-тирәмдәге йортларны күргәнегезчә, әлеге авыл ишәя, зурая. Әлбәттә инде авыл булгач, авыл яшь булгач, аның мәктәбе дә, аның балалар бакчасы да, һәммәсе дә үз рольләрен, функцияләрен үтиләр. Авыл зур булгач, музей да бай Иске Пенәгәрдә. Бик кыйммәтле китап, дуслар. Монда ни өчен кыйммәтле? Чөнки монда акчалар. Александр 3-нче вакытындагы 25 сум, 10 сум 1918 елгы. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безнең әҗәл, бәйләмеш бу җиргә безне. Тәңребез гыйззә вә җәл дип язып калдырган, туган җиренә мәдхия әйткән кеше әлбәттә бу җирдә дә иң мәртәбәле югары киштәләрдә. Татарстанның күршесе булып татар халкы белән элемтәне өзми, Киров өлкәсенең үрнәк авыллардан саналган Иске Пенәгер авылы башка милләтләр белән дус тату яши. Һәм шулай булып кала бирсен. Күп милләтле җирлектә яшәү, әлеге җирлектә яшәүчеләрнең толерантлыгын тәрбияли, бер-береңә хөрмәт. Һәм инде әлбәттә һәр милләтнең дә үзенең бизәкләре була, йолалары була. Әле ул гына да түгел. Авыл белән авыл арасында да бер милләт эчендә дә күпме аерма бит, дуслар. Шуны әйтергә кирәк. Һәр авыл бер-берсеннән аерылып торса да, ләкин аның уртак яклары да бик күп. Нәкъ менә шул ул безнең байлыгыбызда. Һәм инде менә шул күп милләтле җирлекләрдә дус тату булып яшәү, менә Иске Пенәгер авылы минемчә менә дигән мисал. Инде дуслар, шуның белән без сезнең белән сау булашабыз һәм юлыбызны дәвам итеп киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Сау булыгыз, дуслар.